Татарстан мусульманнары диния нәзәрәтендә татар телендә беренче онлайн мәдрәсәне тәкъдим иттеләр. Татарстан мөфтияте һәм Хозур нәшрият йорты татар телендә онлайн мәдрәсә булдырды. Бирдә укыту тулысынча татар телендә алып барыла. Дәресләрне видео, аудио һәм текст форматында тәүлегенә 24 сәгать дәвамында интернетка тоташкан теләсә кайсы җайланмадан үзләштерергә мөмкин. Онлайн мәдрәсәдә барлыгы 7 юнәлеш буенча укыталар, остазлар итеп республиканың югары дини уку йортларында белем алган һәм диния нәзәрәтенең дини эшчәнлек алып барга хокук бирүче шаһадәтнамәсенә ия булган имамнар билгеләнгән. Ул 100% татар телендә, хәзер читтән торып динебезне өйрәнергә була. Без Америкадан, Япониядән булсын, телефон аша әлегә мин кичә бу программа хәзер эшли башлады. Иншалла бүгеннән алып аны куллана аласыз. iOS һәм Android системаларында ул бар. Татар мәдрәсәсе дип язасыз, саф татар телендә. Монда 7 төрле фән, 124 видео дәрес. Һәр бер дәрес 15 минутлык. Ягъни карау бик авыр түгел. Карыйсыз, аннан соң нәтиҗәләр сынау кебек, сынау була. Сынаудан соң икенче дәрес ачыла. Шулай укып, иншалла нәтиҗәдә сезгә бер сертификат биреләчәк.